بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kaderli kardeşlerim, kaderli milletleşlerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ya rabbil alemin. Үзебезнең бүгенге дәресебезне Аллаһ Субхана ва Тәгалә исеме белән Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип ачып җибәрәбез. Һәм чираттагы һә хәрефен өйрәнәбез. Безнең бүгенге хәрефебез гарәп хәрефе һә. Аның язылышын белер өчен карыйбыз тактага. Һә хәрефе ул һәр вакыт безнең сызыгының өстендә була. Ул ниндидер тамчыга охшаган хәреф һә. Исеме аның алфавитта тора торган һә. Бирә торган авазы һә. Һәм нишкә. Нишкә хәреф. Һә. Һә. Бу хәреф безнең телебездә бар. Мәсәлән, һава. Һава дигәндә без шушы хәреф белән сөйләшәбез. Һәйкәл, Аллаһ, шәһәр, менә шушы сүзләрдә безнең татар телендә шушы һә авазы белән сөйләшәбез. Ул безнең кайдан чыгасын белеп китик. Ул безнең менә алабыз образны итеп әйткәндә бугазыбызның төбендә бар безнең тавыш җепселләре. Тавыш җепселләре. Менә нәкъ шушы тавыш җепселләре өстеннән чыга безнең шушы һә хәрефебез. Һә хәрефебез. Бу хәреф бик җиңел хәреф. Бик җиңел иттереп, монда тавыш җепселләре бернинди дә киеренке хәлдә булмыйлар. Алар бөтенесе ачылган хәлдә булалар. Һәм һава бик җиңел генә итеп, как будто без дигән кебек итеп кенә чыгып китә. Карыйбыз инде аның сүз башында ничек торганына. Сүз башында ул безнең менә шулай башлана да, аннары менә булай итеп килеп баса. Сүз уртасында бу хәреф язылуы буенча иң катлаулы хәрефләргә керә. Һәм киридән шулай китә. Һә хәрефе язылу формасы буенча минемчә гарәп алфавитының иң катлаулы хәрефе. Чөнки ул сүз башында бер төрле языла, сүз уртасында совсем икенче төрле языла. Һәм сүз азагында да ул беренче әйберләрне кабатламый. Һәм сүз азагында без язып киләбез дә менә монда күтәрелә һәм менә шушындый формага, как будто ниндидер флажокка охшаган бер шундый образны бирә. Менә карыйбыз, бөтенесе 4 урында 4 төрле формада языла. Менә бу сүз башында ул менә бу урыны белән үзенең арттагы килгән хәрефне тоташа. Сүз уртасында ул алдан килгән хәрефкә дә тоташкан була, арттан килгән хәрефкә дә тоташкан була. Һәм сүз азагында ул тоже тоташкан була. Һәм инде тагын бер формасы бар. Ул безнең икенче грур хәреф белән килгәндә, ул басып торачак менә алфавитта тора торган формасы белән. Менә булай итеп язырга була. Хәзер инде карап китик хәрәкәләр белән. Беренче безнең хәрәкәбез фатха. Һә хәрефе фатха белән укыла. Һә дип. Кәсра. Кәсра белән һә хәрефе hi. Дамма белән hu. Һә, hi, hu. Һә, hi, hu. Һә, hi, hu. Менә шулай җиңел генә бернинди киеренкелек булмыйча һә дип җиңел генә әйтелә торган хәреф. Һәм карыйк инде хәзер аны сәкен белән. Язып куябыз һә хәрефен, сәкенен. Аны укыр өчен алабыз хәмзә хәрефен һәм фатханы укыйбыз.
дип. Һә, һи, һу, әһ. Һә, һи, һу, әһ. Һә, һи, һу, әһ. Кабатлар өчен күнегүләрне карап китик. Һә хәрфенә күнегүләр безнең китабыбызның 18-нче битенә урнашкан. Һәб. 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 Һәм. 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 Һәл. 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 Һуә. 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 Һия. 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 Һум. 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 Зәһу. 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 Әһәм. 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 Вәһәб. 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 لهب. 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 وهم. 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 لهم. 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 بهم. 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 منه. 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 منهم. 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 إليه. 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 إليهم. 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 أمهلهم. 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 Менә монда карап китик минху дигән сүзне. Минху дигән сүздә мин ху. Минху. Менә карап китәбез минхуда. Н хәрефе безнең ул гади хәреф, ике якка да тоташкан. Менә аның артыннан, минху артыннан гади хәрефкә тоташкан булгач, безнең нишли? Менә мондый формада килә. Ә инде әһне үткәндә горур хәреф артыннан ул килә менә шушындый формада. Менә карагыз, гади хәрефләр белән ул менә булай торачак, ә инде горур хәрефләр белән килгәндә ул менә шушындый формада булачак. Шуның өчен аның ике төрле сүз азагында язылышы ике төрле булачак. Тагын бер мәртәбә, горур хәреф белән ул алфавитта тора торган формасын алачак, ә инде гади хәреф белән булганда ул как будто флажок кебек торачак. Минху. Инде дәресебез азакка якынлашып килә. Тагын бер мәртәбә кабатлап без менә бу хәреф турында нәрсә белеп төшенеп калырга тиешбез. Беренчедән, ул безнең телебез өчен яңа хәреф түгел. Без бу хәреф белән сөйләшәбез. Һәйкәл, шәһәр, Аллаһ дигәндә шушы менә җип-җиңел генә чыгып китә торган һә хәрефе белән сөйләшәбез әйме. Ул инде язылышын игътибар итәбез. Язылышы, әйттек, бу гарәп алфавитының иң катлаулы хәрефләренең берсе тора. Ул сүз башында, менә шушындый формада, сүз уртасында гел икенче, как будто нәрсә әйләндерелгән сигезлене хәтерләтә. Сүз азагында ике төрле язылырга мөмкин. Флажок кебек һәм тамчы кебек. Ул флажок кебек языла. Гади хәрефләр белән үзенең алдыннан килә торган хәрефкә тоташкан вакытта, ә инде горур хәреф белән, когда горур хәреф аңа кулын бирми, ул менә шул алфавитта тора торган формасын алачак. Әгәр дә сез бүген шушы материалны төшенеп калсагыз, сез инде бу дәресне һә хәрефен яхшы үзләштергән буласыз. Шуның белән безнең дәресебез тәмам. Мин сезне башка дәресләремдә дә көтеп калам. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.